яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Хисматуллина, исәнмесез? Шаллы мәктәпләрендә укытучылар, балалар бакчаларында тәрбиячеләр җитми. Проблеманы ничек хәл итеп була? Бу хакта тулырак Ләйсән Ханова. 4-4 йортында тышканнар барлыкка килгән. Алардан ничек котылырга Лилия Гатина ачыклады. Һөнәри осталыкта көч сынашты чалуда сәламәтлек мөмкинлекләре шикле кешеләр арасында чемпионат узды. Бу хакта тулырак Мәрьям Файрушина сюжетында. Шаллы мәктәпләрендә укытучылар, балалар бакчаларында тәрбиячеләр җитми. Шаллы ТВның кайнар элемтә телефонына көн саен диярлек шундый эчтәлектәге хәбәрләр килеп ирешә. Шәһәрдәшләр сүзләренә караганда, уку елы башлану белән әлеге проблема тагын да кискенләште. Кадрларга кытлык мәсьәләсен ничек хәл итеп була һәм моның өчен шәһәрдә нинди эшләр башкарыла? Сорауга җавапны Ләйсән Ханова эзләде. Эшемне бик яратып башкара идем. Хәзерге көндә дә барып эшлисем килә, но кайбер мәсьәләләр арткасында эштән китергә мәҗбүр булдым. Безнең сюжет герое 10 елдан артык балалар бакчасында эшләгән. Хәзер ул өйдә маникюр ясый. Тәрбиячеләргә эш күләме бик нык артты, ә хезмәт хаклары киресенчә кимеде ди ул. Шул сәбәпле тәҗрибәле хезмәткәрләр дә эштән китә дигән фикердә. Балалар бакчасында эшләгәндә бөтен гомереңне эшкә тәэмин итәсең, үзеңнең балаларга игътибар калмый. Эштән кайтасың да, һаман шул балалар бакчасының кагазе, компьютерда төнгә кадәр утырасың. Радик Шәрифуллинның хатыны балалар бакчасында тәрбияче булып эшли. Кадрлар проблемасы турында ират кешедән ишетеп кенә белми. Эш бик күп. Группаларда 30 бала 12 сәгать эшлиләр. 18-19 мең в среднем получает. Кадрлар кытлыгы балалар бакчаларына гына хас проблема түгел. Мәктәпләрдә дә шулай, укытучылар җитми. Башкарма комитетта кадрлар җитмәү мәсьәләсен укучылар саны арту, укытучыларның лаеклы ялга китүе белән бәйлиләр. Анализ укучылар саны 2024 елга кадәр артачагын күрсәтә. Педагогия вузларын бетергәннәрнең барысы да мәктәпләргә эшкә барырга атлыгып тормый. Бюджет урыннары да җитәрлек түгел ди белгечләр. Мэрның мәгариф тармагы буенча киңәшчесе Фәйрүзә Мустафина сүзләренә караганда, моннан тыш педагог һөнәренә ихтирам һәм мәхәббәт тудырда бурычларның мөһиме булып тора. Һәрбер кергән баланы укытучы профессиясенә мәхәббәтне уятып, чын профессионал чыгарга кирәк. Балалар, студентлар бетергән уку йортларын барысы да барып җитми мәктәпләргә кызганычка каршы балалар бакчаларына. Шундый итеп укытырга кирәк, балаларда мәхәббәт уянырга тиеш. Һәм инде алар мәктәпкә балалар бакчаларына барып җиткәч, мәктәпнең администрациясе һәм балалар бакчаның администрациясе бу балаларны чынлап та чын укытучы булып чыксыннар өчен алар белән аерым эш алып барырга тиешләр. Шактый гына мәктәпләрдә остазлык тәҗрибәсе уңышлы кулланыла. Әйтик, 15нче мәктәптә Анна Барыкинны педуниверситетка максатчын рәвештә укырга җибәргәннәр. Практикада ул бирдә узган. Вузда да мәктәптә дә остазлар билгеләнгән булган. Бу яшь белгечкә файдага ди Анна үзе. Шул вакытта ул укытучы һөнәренә мәхәббәт уяткан үз мөгаллименә дә рәхмәтле. Она зародила во мне идею стать учителем русского языка и литературы, то есть она как великий, я могу даже сказать, педагог. Ләйсән Ханова, Ленар Султанов, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Әгіз бістәсен 4-14 йортына тышканнар күренә башлаган. Шундый шикаят белән шәһәрдәшләр Шаллы ТВның кайнар элемтәсенә мөрәҗәгать итте. Нинди чаралар күрергә һәм проблеманы ничек хәл итәргә Лилия Гатина ачыклады. 4-14 йортында яшәүчеләр әйтүенчә, тышканнар яз көне күренә башлаган. Кимерүчеләр фатирларга керәләр, инде 6-нчы катка кадәр менгәннәр дип сөйли биредә яшәүче Николай Гаврилов. Многие жалуются здесь, что здесь мыши появились у нас. Вот. Ну, у меня дочь ликвидировала все. Она купила лекарство какое-то там, все разложила там на картонке. Икенче катта шул безнең йортта инде, безнең квартирада. Булган ул, мин үзем өйдә югым, әле шул икене эләктердем, тагы җириләр микән дип яталар. Йортта яшәүчеләр Жилком сервис идарә итү компаниясына инде берничә тапкыр мөрәҗәгать иткән, ләкин проблема һаман да чишелмәгән. Бу турыда аңлатма бирүләрен сорап, без идарә итү компаниясына мөрәҗәгать иттек. Подрядная организация «Сервис Плюс» произведена обработка места общего пользования, подвальных помещений мусорокамеры от грызунов. На сегодняшний день данный вопрос находится на контроле. Йортта яшәүчеләргә әлегә бу мәсьәләне тиз арада хәл итүләренә өметләнергә кала. Лилия Гатина, Ленар Султанов, яңалыклар.
Компьютер дизайнерлары, башлангыч сыйныф укытучылары һәм белезек ясау осталары. Шаул педагогика коллиятында 5-нче милли Обилимпикс һөнәри осталык буенча чемпионатының төбәк этабы узды. Анда республиканың 7 шәһәреннән физик мөмкинлекләре чикләнгән 40-ка якын конкурсант катнашты. Чемпионат ничек узды? Мәрьям Файрушина күреп кайтты. Әлеге җир конкурсантларның кәефен тасвирлый кебек. Сәламәтлек ягыннан мөмкинлекләре шикле булуга карамастан, алар үзләренең киләчәген үзләре тудыра. Һөнәри осталык буенча чемпионат үзеңне һәм сәләтеңне күрсәтү урыны, чөнки жюри составында эш бирүчеләр үзләре. Шушы бәйгенең максаты сәламәтлекләре шикле булган кешеләрнең иксез-чиксез яшәү тәмен тою, үзләренең профессиональ һөнәри осталыкларын шомарту, үзләрен күрсәтү, гомумән үзләрен күрсәтү, үзләрен табу максаты белән оештырыла. Чемпионатта мәктәп укучылары, студентлар өлкәннәр катнаша. Конкурсантларның яше 14 яшьтән алып 65-кә кадәр. Биремнәрне иң беренче булып яшь белгечләр үтәүгә кереште. Ярыш 4 компетенция буенча уза: башлангыч сыйныфларда белем бирү, компьютер дизайны, интерактив уеннар ясау һәм сәйлән уру. Бисер белән шөгыльләнгән югы, менә әйттеләр дә, шуннан өйрәнеп киттем. Хәзер әйбәт килеп чыга инде, өйрәндем барысына да. Чемпионатта җиңүчеләр 20 сентябрьдә Казанда төбәк этабының ябылу тантанасында игълан ителәчәк. Алар Обилимпиксның илкүләм этабында катнашу мөмкинлегенә ия булачак. Бәйгенең бу өлеше Мәскәүдә ноябрь ахырында узачак. Риф театр студиясы Татарстан данын яклап театраль Идел буе фестиваленең округ этабында чыгыш ясаячак. Анда катнашучылар Георгий Хугаевның «Кара шикмен» пьесасы буенча куелган «Жил-был пес» спектаклен әзерләгәннәр иде. Риф театр студиясы 18 ел эшли. Актерларның төп өлеше гимназия укучылары. Студия репертуарларында социаль юнәлештәге «Кыш булмаячак», Альшанскийның 13-нче йолдыз пьесалары. Студия хәтта халыкара конкурслар лауреаты. «Жил-был пес» спектакле театры Идел буе фестиваленең 2-нче этабына узды. Это пьеса замечательного осетинского автора Георгия Хугаева. Он написал всего 2 пьесы. Одну из них «Черная бурка». Мы ее переименовали «Жил-был пес», посчастливилось нам поставить. Замечательные горские мотивы, музыка, замечательное содержание. Тузар? Во что ты превратился? Пьесаның геройлары сөйли белүче җәнлекләр, эт, карга, бүре, куяннар. Кешеләргә алар сөйләшә белүләре белән генә түгел, үз-үзләрен тотышы, холкы белән дә охшаш. Алар арасында көтүче дә бар. Һәркем үз ролен йөрәк аша үткәреп уйный. Мне далась роль Тузара, роль собаки, главная роль, очень тяжело. То есть это надо было прочувствовать эмоционально. Я бы выбрал, наверное, преданность, любовь к близкому человеку, потому что если ты счастлив с человеком, то и готов провести всю жизнь. Театр елы кысаларында мондый конкурс округта 1-нче тапкыр оештырылды. Анда балалар һәм үзешчән театр коллективлары катнаша. Финалда иң яхшыларны ачык тавыш бирү юлы белән сайлап алачаклар. Конкурс лауреатлары кыйммәтле бүләкләр, җиңүче коллективлар яңа спектакльгә куюга максатчан грантлар алачак. Нәтиҗәләр 31 октябрьдә билгеле булачак. Лилия Гатина, Фәнис Ихсанов, яңалыклар. Бу сезгә ишкерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Алина Хисматуллина сезгә күңелле яллар теләп сау булашам. Исән-мин булыгыз. Щедрая осень в фирменном магазине Polaris в ТЦ Sunrise City. С 12 сентября по 2 октября скидка 30% на все. Где купить красивую шубу по доступной цене? Выставка-продажа «Знатные меха» в вашем городе. Низкие цены. Не пропустите. С 17 по 21 сентября в выставочном центре «Экспокама», город Набережные Челны.